Hayırlı kеш, siz Müslüm televiziyası tapşıların qoraysiz yanılıqlar çıkarılışı bilen studiyada min Римма Авзалова жерлегибизде болған вакыйгалар турында кыскача. Районда язгы шешу финиш сызыгына якынлаша. Бу атнада безнең иҗат төркеме Авзалов крестьян фермер хуҗалыгында кыр эшләре барышы белән танышып кайтты. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Авзалов хуҗалыгы карамагындагы 3350 гектар шешүлек җирләре бер-берсеннән шактый еракта урнашкан. Бүген агрегатларның күбесе төп базалары булган Горбуновка авылында эшли. Соңгы гектарларда язгы будай шешү бара. Сеем пшеницу, удаленные смены, одна смена вдвоем сеем, а остальные, когда обрабатываем, 2 смены работаем. Виталий Сиваков белән Рифат Фазлыев иртәнге 6-дан кичке 8-гә кадәр озынайтылган сменада эшләп, көнгә нормадагы 70 урынына 140 гектарда эш башкара икән. Күрше басуда МТЗ 12-21 тракторы белән җир тырмалаучы Нияз Ибрахманов җитештерүчән эшләү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар ди. Эшләү өчен шартлар булдырылган инде монда. Запчас дигән итек бир запчаска сорасам китереп бирәләр. Ошо мәсьәләсе туры яхшы инде монда. Алай зарланмый ошо мәсьәләсенә дә. Ягулык белән тоткарлык. Ягулык белән майлы материаллар аларга тоткарлык юк. Авзаловлар басуларның уңдырышлылыгын арттыру максатында шәшү әйләнешен саклауга игътибар итә. Биләүле пар җирләре белән дә нәтиҗәле эшлиләр. Туфрак структурасын яхшырту өчен шәшү әйләнешенә клевер, люцерна кебек күпьеллык үләннәр дә керткәннәр. Ашламаны да тиешле күләмдә кертәләр хуҗалыкта. Шешкәндә дә менә ситнер ярымнан кертәбез будан хәзер. Ул була инде стартовыйны биреп бара 70-80 кило сложный, ситнер ярым аммиачканы инде. Монсы безнең әле менә бу бодайларга инде ситнердан да киметмәйде менә бу хәзер Горбуновкада сатуга чыгарасы нидәргә. Авзалов хуҗалыгы соңгы елларда шәшүлек ырлык үстерү буенча эшли. Селекционерлардан сатып алган ырлыкларны басулардагы питомник дип аталучы участокларда үрчетәләр. Суперлета һәм элита сортлы ырлыклар гына үстереп саталар. Күләмгә эшләмәй идем, сыйфатка тегерәк орлык булсын, чтобы теге массасы авыр килсен, орлыкның самый главный энергиясе күп булсын, теге тишелгән мәлдә. Шуңа эрерәк орлыклар җыябыз инде без. Ульяновский сортларын чәчәбез күбрәк, Самарскийларны, Ульяновский 100 и менә бурлык сортын быел чәчтек тоже. Буларны питомникка урнаштырдык инде. Бу көннәрдә игеннәрне тәрбияләүдә үзәктә. 440 гектар мәйдан биләүче көзге бодай басуын шүп үләннәренә һәм корткычларга каршы агу химикатлар белән эшкәртә башлаганнар. Үсеш стимуляторы һәм авырулардан саклау чарасы буларак биологик препаратлар да кулланалар. Арпа чәчүлекләрен тукландыруга да керешкәннәр. Әлфинур Нугманова, Айрат Фазилов, Мөслим телевидениесе. 15 майда халыкара гаилә көне билгеләп үтелде. Коронавируска бәйле быел әлеге дата зурлап билгеләп үтелмәде. Шулай да Мөслимдә гомер итүче Гөлназ һәм Таһир Касымовлар, рус шуганнан Нина һәм Павел Устиряковлар өчен гаилә көне аеруча истәлекле булды. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Гөлназ һәм Таһир Касымовлар гаиләсенең үзара мөнәсәбәтләре сакландыра. Матур гаиләдә балалар да итәгатьле, михрибанлы булып үскән. Әти-әнисен хөрмәт иткәнгә, гаиләдә мәхәббәт һәм үзара гармония тантана итә. Biz bir-birimizni bek anglap, yaratışıp yaşayız inде, но bu dünyada indi bir-birine tege anglау için sabırlık kирәк инде. Ул сразу гына яши башлау белән бөтенләй бердә булмый. Bir-birеңә ияләшергә кирәк башта, bir-birеңнең характерын аңларга кирәк. Хуҗабикә бәхетле гаилә сире сабыр булуда дисә, Таһир абый аңлашып яшәүдә ди. Тату гаиләнең сире bir-birеңә яратып, bir-birеңә хөрмәт итеп, юл куеп яшәү. Касымовлар гаиләсе спорт белән аеруча дус. Аларның анаклары юкка гына физкультурачылар көнендә тумагандыр. Мин үземнең әти-әнидән һәр вакыт үрнәк алдым. Шулай бер-берен яратып, хөрмәт итеп, тигез гаиләдә үстек. Менә үземдә шуны телим киләчәгемдә. Менә ирем спортсмен тоже волейбол ярата, үзем дә. Шулай менә улыбызда безнең физкультурниклар көнне туды 10 августта. Тоже в будущем ала бирса волейбол яратыр дип уйлыйбыз безнең сыман. Менә без Таһир белән 92 елдан бирле бергә яшибез. Без 3 бала тәрбияләдек. Өчесе дә минем уйлавымча инде бик акыллы. Тормышта үз юлларын таптылар. Икесе менә тормышлы инде, оныкларыбыз бар. Улым малаемның да баласы бар, кызымның да. Менә бәләкәй төпчегебезне хәзер үстерәбез, 5 классны тәмамлый бу.
Рушшуганнан Нина һәм Павел Устираковлар да бу көнне кунаклар кабул итте. Ишек алларынан ук нур чәчкән ихата бу йортта оңган булган кешеләр яшәвенә ишарәли. Секрет семейной жизни, конечно, это, во-первых, чтобы уставала любовь, чтобы было предано друг другу, вот, чтобы у нас общие интересы сбывались. Бәхетле гаилә сере ирне ир иткән, аны бар иткән хатын кызда дип көлә Нина Леонидовна. Что вот мы так долго с ним живем вместе, это просто поддержка друг друга, не только дома, но и на работе. Если бы, например, я Павла Петровича не поддерживала в его работе, наверное, он столько бы не достиг в жизни. Канатлар бергә булганда гына тормыш матур була ди райондашыбыз. Без үзебезнең райондашларыбызны котлап киттек. Без Русшуган авылында Бустираклар гаиләсендә булдык. Безнең Павел Петрович ул гомер буе мәктәптә безнең физкультура укытты һәм бик күп буын безнең спортсменнар тәрбияләде. Шулай аларның үзләренең балалары да, алар инде хәзер үскәннәр читтә, һәрберсе дә спортны яраталар һәм спорт белән буын көндә дә нык бәйләнештә яшиләр. Тормышларын спорт белән бәйләгән гаилә династияларына район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадретдинова, районның яшьләр белән һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Яббаров, районның гражданлык халакатларын теркәү бүлеге җитәкчесе Язилә Мәгалимова тәбрик итеп, чәчәк гөлләмәләре тапшырды. Гаиләләргә шулай ук бәйрәм открыткалары, истәлекле бүләкләр дә бирелде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. COVID-19 коронавирусы Мөслимгә дә килеп җитте. Узган ана бер райондашыбызны коронавирус белән чирләве теркәлде. Авыру изоляциядә куркырлык сәбәп юк. Коронавируска бәйле вәзгыять турында алдагы сюжетта. Бер райондашыбызның COVID-19 коронавирусы белән авыру турында рәсми мәгълүмат чыкты. Авыруның якыннары да яңа коронавируска тикшерелде диләр табиблар. Тестлар тискәре нәтиҗә биргән, ягъни авыру ачыкланмаган. Мөслим районында бүгенге көндә ковид инфекциясы, ковид шире билгеләнгән кеше бар. Ул пока бүгенге көндә берәү генә. Һәр көнне шифаханәгә килүчеләрнең чирләүчеләрдән анализлар алынып тора, җибәрелеп тора. Шушы бер кешедән тыш билгеләнгән кешеләр юк. Әмма ләкин безнең 15 анализ кайтып җитмәде әле. Алар ничек булар әйтә алмыйбыз. Үз изоляция режимы дәвам итә. Татарстанда СМС пропусклар туктатылды, әмма кибетләрдә җәмәгать урыннарында һәркем перчатка һәм битлектән йөрергә тиеш. 1,5 метр социаль дистанция саклау кирәклеген дә онытмагыз. Аралашуга чикләүләр булды, сатуларга чикләүләр булды. Ләкин без моны зур кайгы, зур бер шул итеп кабул итмәдек. Төрле хәлләр була. Без инде моны дөрес кабул иттек. Чикләүләрне үтәдек. Кирәк чагында идән дә чыкмадык. Маска бар, производственный кыйынрак. Жмет. Маскаларны сатып торалар, перчаткаларны магазинда. Онсы бар. Ну, тым бетә, хәл бетә. Маска белән. Элек мин үзем казар ягынака. Гел ойлап кышыла хәди авыз тоталар я. Ничә тотканда тосын белмим. Юк, җаҗастыгы без әлләргә бер чагыбыз бит пенсионер. Туярга барып менәм дә. 12 майдан 400 метрга кадәр мәйдан билегән сәүдә нукталары эшли башлады. Төп шарт урамнан аларга аерым ишектән керү мөмкинлеге булырга тиеш. Коронавирус вакытында безгә бик нык керемнәргә зыян килде инде. Һәрберебезнең үзебезнең булмаса да балаларыбызның ипотекалары бар. Без аларга ярдәм итеп торайык. Аларга да зыян, безгә дә зыян булды инде. Хәзерге вакытта әле менә без үзебез әле эшкә чыксак та әле безнең оптовый базалар эшләмәй. Главный Казан Мәскәү базарында эшли башласан инде безгә. Безнең хәдәф әйбер дә юк. Әйбер булмагач кешегә пәһтләгә итә алмыйбыз. Яңа коронавируска бәйле ай ярым үз изоляция режимын сакларга мәҗбүр булган халыкка хөкүмәтебез ярдәм кулын суза. Кече эшмәкәрләргә һәм үз мәшгульләргә дә дәүләт ярдәме каралган. Безгә инде обещай итәләр инде субсидия инде шул эшчеләре булганнарга инде ничәдер күбрәк сумма инде безгә инде шул тиешлесен бирсәләр без бик әйбәт булыр безгә. 3 яшьтән 16 яшькә кадәр балаларның һәр кайсы өчен 10 мең сум акча түләнәчәк. Бу бер тапкыр бирелүче ярдәм. 3 яшькә кадәр балалары булганнарга 3 ай дәвамында 5 мең сум акча биреләчәк. Эшләмәүче әниләргә бала карау өчен бирелүче пособие күләме 2 тапкыр арттырыла. Вот нужно сказать, что торопиться подавать заявление не стоит, потому что программы еще сырые.
Подать заявление можно будет до 1 октября текущего года. Заявление на выплату в 5000 можно подать через сайт госуслуги и через сайт пенсионного фонда. А вот на выплату в 10 000 можно будет подать только через сайт государственных услуг. Мәгариф учрежденияларында уку дистанцион формада дәвам итә. Шул ук вакытта 7 филиалда һәм 2 башлангыч мәктәптә уку гадәти режимда бара. 9-нчы сыйныфлар өчен дәүләт имтиханнары булмый, 11-нче класслар үзләре сайлаган югары уку йортына керү өчен кирәкле имтиханнарны тапшыра. Соңгы кыңгырау бәйрәме һәм чыгарылыш кичәләре онлайн режимда булачак диләр. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. 12 майдан балалар бакчалары да эшли башлады. Бакчада балаларны кабул итүнең үз тәртибе. Толарак калдагы сюжетта. Балалар бакчаларының үз изоляция режимыннан соң ишекләрен кабаттан ачуы әти-әниләр өчен күптән көтелгән яңалык булды. Бигрәк тә аныклар белән айдан артык мәш килгән әби-бабайлар сөенде. Кояшкай балалар бакчасында булып, балаларның көннәре ничек үтүе белән кызыксынып кайттык. Сабыйлар саны кимегән булып чыкты. Кайберәүләр илдәге пандемиядан куркып, мөмкинлекләре булганнар балаларын әле дә бакчага йөртергә курка. Бакча тәрбиячесе Резида Бахарова балаларга рәсем дәресе алып бара иде. Гади генә губка һәм буяулар ярдәмендә балалар салават күпере ясарга өйрәнде. Гадәти режимда эшли башлаганнан соң безнең балалар саны кимеде, чөнки без мәктәпкә әзерлек төркеме идек. Шул сәбәптән инде 2 генә атна калу сәбәпле балалар кимеделәр. Хәзерге вакытта безнең 8 бала йөри. Режимга кайттык, шулай ук эшчәнлекләрне алып барабыз, прогулкалар, тышка чыгулар бара. Атнадан балалар бакчасы гадәти режимда эшли башлады. Иртән балалар фильтр аша үтәләр, температураларын үлчибез. Тамак төпләрен карыйбыз, подозрение белән булган балаларны өйләренә кайтарып җибәрәбез. Бакчаның беренче категориялы тәрбиячесе Чулпан Хафизова дәресләре аеруча үзенчәлекле, җанлы узуы белән аерылып тора. Дәреснең биреме И хәрефенә башланган исемнәр әйтү иде. Сабыйлар бер-бер артлы әллә никадәр исем әйтергә өлгерде. 6 яшьлек балалар. Безнең балалар бакчасы гадәти режимда эшли башлады. Өйдә ятып инде балаларыбызны нык сагынганбыз. Балалар да безне нык сагынганнар. Хәзер инде занятияларына май айлары биткәнче шушылай дәвам итәбез. Сәламәтлекне нык итеп сакларга тырышабыз. Балаларыбызны да, үзебезне дә саклыйбыз, чөнки көн сайын балалар белән аралашабыз. Балалар ата-аналар, әби-бабайлары белән аралаша. Шуңа күрә дә сәламәтлекне без беренче чиракта кайгыртырга тиешбез. Бакчада тәрбиячеләр маска перчаткалар кия, балаларны ишек төбеннән кабул итеп алалар. Саклану чараларын күрәбез, сабыйларыбызның сәламәтлеге һәр вакыт күз уңында ди. Кояшка җитәкчелеге. Иң мөһиме саклану чараларын һәркем үтәргә тиеш. Гигиена кагыйдәләрен дә онытмыйк. Лилия Шәймиева, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Изге Рамазан айының соңгы көннәре бара, бу айда мөселманнар игелекле гамәлләрне күбрәк кылырга, саваплы эшләр башкарып калырга омтыла. Яңа коронавируска үз изоляция шартларында узучы изге ай турында хәбәрчеләребез репортажы. Рамазан айы үзенчәлекле шартларда уза быел. Башка еллардан аермалы буларак таравих намазлары мәчетләрдә түгел, өйләрдә укыла. Җәмәгать белән ифтар ашлары үткәрүдә юк. Һәр төрле чикләүләргә карамастан, Рамазан айы рухи күтәренкелек шартларында үтә. Төрлечә сөйләшәбез телефоннардан, вопросларыбыз булса шалтыратабыз. Телефоннан инде безгә вәгазьләр дә килгәләп тора. Анысында сөенә кабул итеп алып тыңлыйбыз. Менә шушылай әкрен генә уразаларны уздырып киләбез. Изге айда күбрәк савап эшләргә омтылучы мөселманнар өчен бернинди авыру да, башкасы да киртә була алмый билгеле. Изге ай башланып, берничә көн үтүгә Мөслимдә оешкан төстә авыз ачтырулар башланып китте. Ифтар мәҗлесләре уздырырга теләүчеләрдән кергән средстволарга район үзәгендәге Юлдаш кафесында ифтар ашлары әзерләнә. Дин кардәшләребез ризыкларны мохтаҗларның һәм ураза тотучыларның өйләренә үк илтеп бирә. Рамазан айы башлануы белән инде без шушы ифтарларны әзерли башладык. Әлхәмдүлиллә, безнең инде гади кардәшләребез, безнең әйтик сәүдәгәрләребез шушы эштә катнаша башлады. Хәзер инде аларның саннары күпкә артты. Әлхәмдүлиллә, бу ифтарларны без Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән өйләргә адреслар буенча инде таратып йөрибез. Аларның списоклары төзелә. Бу списокта бар төрле кешеләр, бар инде фәкыйрьрәк кешеләр, бар инде пенсионерлар, гомумән мөселманнар, ураза тотучылар. Әлхәмдүлиллә. Юлдаш кафесы технологы Гөлназира Шәрифуллина ифтар ризыкларын авыз ачтыручылар теләге буенча әзерлибез ди. 29 апрельдән башлап 50 кешегә әзерли башладык.
күн сайын, менә хәзер 70-ке әйләнде, 70 кешегә әзерлибез күн сайын. Бер авырлыгы да юк, Аллага шөкер. Әзер ризыкларны пакетларга тутырабыз, онда финики, салатлар, второйлар салабыз. Хәзрәтләребез алып китә, ризыкларны төрләндерергә тырышабыз. Заказ бергәндә нәрсә диләр, шуны әзерлибез. Заказ бирүче үзе әйтә ризыкларны, нәрсә плов, овощной гарнир, салатлар, кәбестә, винегрет, кыяр помидор. 70 кешегә әзерлибез хәзер. Авыз ашу өчен ризыклар район үзәгеннән тыш Мәлләтамак һәм Салмухан, Баланлы һәм Тойгилде, Вәрешбаш һәм Татшуран, Иске Вәреш һәм башка авылларда яшәүче уразалы дин кардәшләребезгә дә илтелә. Ифтар ашларын кабул итүчеләр игелекле райондашларыбызга рәхмәт әйтеп дуга кылалар. Рамазан айында күбрәк дугада, теләктә үткәрергә кирәк, чөнки дугаларның иң кабул була торган айлары бит инде. Айларның инҗесе. Шуңа күрә мин һәр елны Рамазан аенда бер мәртәбә Коръән чыгарга тырышам. Быел да әлхәмдүлилләh шөкер кабул булсын. Чыгу белән дә түгел, ураза тоту белән дә түгел, кабул булсын. Бөтен әгъзаларыбыз уразада булсын. Я Раббым, Аллаһым. Тәравих намазларын инде өйдә укыйбыз. Өйдә укысак та Аллаһ Тәгалә кабул итүче, кабул итеп алучы, ул бездән күбрәк гыйбадәт сорый. Рамазанда дин кардәшләребез WhatsApp аша таратылучы вагазларны тыңлый, онлайн форматта дәресләр дә уза. Балалар арасында изге айга багышланган иҗади бәйге бара. Коронавирус афәтен мөселманнар әнә шулай Аллаһ Раббыбыз тарафыннан бирелгән шираттагы сынау буларак кабул итте. Өйдә утыру үзе файдага булды диючеләр дә күп. Өйдә утыру үзе бик күңелле. Бик күңелле. Туйганчы Коръән укыйбыз. Төннәрен укыйбыз. 3нче яртыларга хәтле Коръән укыйбыз. Менә Коръәнне чыгып киләбез. Бу мин генә түгел. Мөселман апалары, мөселман әбиләре, мөселман яшьләре, иратлар, яшьләр, субханалла бит районыбызда. Ис китмәле бит, сөенеп бетәрлек түгел. Әшәке шир безгә килмәс Алла бирсә, күргән кешеләргә сабырлыгын бирсен, безгә күрсәтмәсен. Коръәннәребез Аллаһ Тәгаләбез безне ташламас. Коръән укуларыбызның саваплары булыр Алла бирсә. Әлфинур Нугманова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Район үзәгендәге Мөслим мәчетендә яздан бирле капиталь ремонт эшләре бара. Аллаһ йортының түбәсе 3 өлештәге электр системасы алыштырылды. Тамбур тәһарәтханә эшләнде. Бу көннәрдә мәчетнең түшәмен ясау, тәрәзәләр кую бара. Шушы көннәрдә кайткан манараны тышлап урнаштыру планлаштырыла. Зур клашта ремонт эшләре өчен игелекле дин кардәшләребез ярдәме белән 8562 сум акча җыелды. Ремонт эшләрендә турыдан-туры ярдәм кулы сузучылар да шактый дип хәбәр итә Мөслим мәчете имам-хатибы Ринас хәзрәт Нәбиев. Санитар-экологик экойлык кысаларында елның-елында җирлегебездә зур эшләр башкарыла. Мөслимебездә чистарту, төзекләндерү һәм яшелләндерү эшләре чисталык экойлыгы барышында гына түгел, ел әйләнәсе диярлек бара. Агач утырту да дәвам итә. Узган атнада районның төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе хезмәткәрләре Мөслимлә катнаш арасындагы басуда 300 төп каен, 1200 төп юкә, 370 эре нарат агачы утыртты. Шушы килгән кунаклар килә торган елда инде основной монда Мөслимебезнең табигатен күреп, шушы наратлар гасыкланып, шушы наратларны саклыйк инде. Мөслимнең катнаш башы дигән ягы ерактан ук буш булып күзгә ташлана иде. Бу тирәдә начар истә килә. Узган ел биредә фацилита чәчтеләр. Быел менә күпләп агач утырталар. Чәчләрне әдрес авылы территориясеннән кайтабыз. Территориябыз Мөслимебез тагы матурайып, ямнарып, яшелләреп калыр. Ничек утырту тәртибе ничек? Күмәбез. Аннары сулар сибәбез. Төзекләндерү һәм яшелләндерү унитар предприятиесе хезмәтчәннәре көче белән Мөслим Әлмәт юлында 70 меңгә якын нарат үсентеләре утыртылган. Яршаулы яклап кайткан кунакларны Мөслим катнаш арасындагы посадка матурлыгы белән сокландырыр әле. Бүген биредә геопластикада ясала башлады. Биредә 300 төп тау нараты да утыртылачак. Аларны Бөгелмә шәһәре питомнигыннан алып кайталар. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан Мөслим информ конкурсы игълан иткән иде. Конкурс шартлары буенча сугыш турында шигырь укып, аның видео язмасын редакциягә җибәрергә кирәк иде. Яңалыклар чыгарылышыннан соң әлеге язмаларның кайберләренең игътибарыгызга тәкъдим итәрбез. Бүгенгә шулар. Мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз.
Похоже на звонок на большую перемену, и она пройдет по твоим правилам. Уже решил, кем хочешь стать? Мы поможем тебе с выбором. Большая перемена – всероссийский конкурс для школьников, где задания будут подстраиваться именно под тебя и раскроют твои самые сильные стороны. 2 формата – онлайн в нашем сообществе ВКонтакте и офлайн. И, конечно, подарки, баллы при поступлении в один из лучших вузов страны, путешествие мечты, а может, 1 000 000 рублей. Участвуй на сайте большаяперемена.онлайн. Перемена началась! Пап, зачем ты каждый год идешь жечь сухую траву? Кто сказал, что так надо? Если сгорит не только трава, а лес? А если сгорит наш дом? Ты не успеешь меня спасти. Остановись. Не поджигать сухую траву. Ну купи! В классе уже у всех есть! У тебя же на прошлой неделе зарплата была! Хочу новый телефон! Воспитывать сложно. Позвонить легко. Күктән йолдыз вәгъдә итте бу урамнар. Син бәхетле елма дип юаттылар. Бейем әле җып-җимайга кулым сузып тотармын да, аннары югалтырлар. Хыяллар буш, барда әфәт, барда ялган. Таңда атмый башка, кояш янган. Кабат бейем җып-җимайга карап. Постарела мать за 30 лет, а вестей от сына нет и нет. Но она все продолжала ждать, потому что верит, потому что мать. И на что надеется она? Много лет, как кончилась война, много лет, как все пришли назад, кроме мертвых, что в земле лежат. Раз в село прислали по весне фильм документальный о войне. Все пришли в кино, и стар, и мал, кто познал войну и кто не знал. Перед горькой памятью людской разливалась ненависть рекой. Трудно было это вспоминать. И вдруг с экрана сын взглянул на мать. Мать узнала сына в тот же миг, и разнесся материнский крик: «Алексей! Алешенька! Сынок!» Словно сын ее услышать мог.
Он рванулся из траншеи в бой. Встала мать прикрыть его с собой. Все боялись, вдруг он упадет. Но сквозь годы мчался сын вперед. «Алексей!» — кричали земляки. «Алексей!» — просили. «Да беги!» Кадр сменился. Сын остался жить. Просит мать о сыне повторить. Вот опять в атаку он бежит. Жив, здоров, не ранен, не убит. «Алексей! Алешенька, сынок!» Словно сын ее услышать мог. Дома все ей чудилось кино. Вот ждала. Вот-вот сейчас в окно посреди тревожной тишины постучится сын ее с войны. Они с детьми погнали матерей, и яму рыть заставили осами. Они стояли кучка дикарей и хриплыми смеялись голосами. У края бездны выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят, и на полях, одетых мглою, и тучи опустились над землею, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня. Я не забуду никогда вовеки. Я видел, плакали, как дети реки, и в ярости рыдала мать земля. Своими видел я глазами, как солнце скорбное, омытое слезами, сквозь тучи вышло на поля. В последний раз детей поцеловала. В последний раз. Шумел осенний лес. Казалось, что сейчас он обезумел. Гневно бушевала его листва, сгущалась мгла вокруг. Я слышал, мощный дуб свалился вдруг. Он падал, издавая вздох тяжелый. Детей внезапно охватил испуг, прижались к матерям, цепляясь за подолы. И выстрела раздался резкий звук, прервав проклятье, что вырвалось у женщины одной. Ребенок, мальчуган больной, головку спрятал в складках платья. И еще не старой женщины она смотрела ужаса полна, как не лишиться ей рассудка. Все понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать. Он плачет и как лист держать не может дрожи, дитя, что ей всего дороже. Нагнувшись, подняла двумя руками мать, прижала к сердцу против дула прямо. Я, мама, жить хочу, не надо, мама, пусти меня, пусти, чего ты ждешь? Терпи, сынок, терпи, сейчас не будет больно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. И он закрыл глаза, и залила кровь по шее, красной лентой извиваясь. Две жизни на земь падают, сливаясь. Две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. Сколько слез горячих и горючих, страна моя, скажи мне, что с тобой? Ты часто горе видела людское, ты миллионы лет свела для нас. Но испытала ли ты хотя бы раз такой позор и варварство такое? Земля моя, враги тебе грозят, но выше подними великой правды знамя, омой его лучи кровавыми слезами. Пусть уничтожит беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей.